Юрий Гагаринның космоска очышы, Кояш системасы, космик корабльләр балалар арасында уздырылган иҗади бәйгедә нәкъ шундый эшләрне күрергә мөмкин иде. Барысы 55 эш кабул ителгән. Ел сайын Туган як тарихын өйрәнү музее коллективы «Космик әкият» исемле конкурс уздыра. Участвовали почти все детские сады, школы. Спасибо им большое за такую активность. И мы надеемся, что 9 мая попробуем еще организовать конкурс, посвященный Дню Победы. 16 апрельдә исә иҗади бәйгегә нәтиҗә ясалды, җиңүчеләр билгеләнде. Награждается в номинации «Улыбка Гагарина» Ахмедшин Амир. Аплодисменты. Молодец. Поздравляем. Молодец. Старался. Һәр бала үзенең күз аллавыннан, фантазиясеннән чыгып төрле эшләнмәләр әзерләгән. Араларында төсле буяулар белән ясалган рәсемнәрне дә күрергә мөмкин. Чарада шулай ук космонавтика турында кызыклы мәгълүматлар җиткерелде, укучы кызлар шигырьләр сөйләделәр. Космос – это вам не шутки. Все расписаны минутки. Расписание очень строго и веселья никакого. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.